Исәнмесез, бүгін біз қарайшақпыз бір видео татар, қазақ һәм қырым татары якынча сүзләр турында мөгаен шуны әйтәләр инде бу. Барыгызга да сәлам. Бүген үзенчәлекле чыгарылыш булачак. Ярар. Без менә хәзер Истанбулда бер кафеда утырабыз. Янымда Кырым татары Ленур. Herkese selamlar. Men Kırım'da doğdum. Kırım'dan geldim. Kırım tatarım. Һәм Жақсылык. Сәлем, менің атым Жақсылық, мен қазақпын, Астанадан келдім. Һәм бүген без татар, Кырым татар һәм казак сүзләрен чыгаштырачакбыз. Киттек. Беренче сүз бар. Bar. Бар. Икенчесе кит. Бар. Ket. Кет. Кет. Кил. Kel. Кел. Сезнең икегезнеке бер төрле. Безнеке и кит. Сөйлә. Ait ya da söyle. Әйт бездә дә әйт. Сөйле. Аха. Айт. Әйт сездә. Аха. Хикәя. Hikaye. Үзе бигрәк күп сүзләр ошаган икән, әме? Хикая. Хакай китте. Uçup ketti. Өй. Edebi tilde ev ama bizde de üy var. Өй. Üy. Үй. Сездә өй. Үй. Эу. Кызыксыз, кызыксыз. Эу. Безнең, Bizim. Біздің. безнең, аха. Аның, Ha? аның, Onun. Оның. оның, миңа, Benim. аха. Йо, миңа. Manga. Manga. Маған. Аха. Кыз. Kız. Қыз. Менә бит, менә ниһаят, бернинди аерма да юк. Яхшы. Хәзер җөмләләр булачак. Инде җөмләләрдә дә безнең охшашлыклар ничек икән? Карыйк. Аның кызы бар. Onun kızı var. Оның қызы бар. Минем кызым юк. Benim kızım yok. Менің қызым жоқ. Жок. Жоқ. Безнең өйгә кил. Bizim evimizge gel. Біздің үйімізге кел. Яисә безнең өебезгә килсәк тә булган. Юк, безнеке барыбер иң катысыдыр теге. Казакларның жук дигән сүзе булса да теге барыбер безнеке әзрәк котрак кебек, әме? Бездә дә шулай. Кит. Онытмагыз. Карыйсыгыз килсә минем комментларсыз оригинал видеосы минем әйбердә descriptionда язымлыкта тагын онытмагыз әле язылырга миңа һәм лайкларда куярга. Мә, монда кал. Ketme, mında kal. Аха. Кетпе, мында қал. Жақсы. Хикаяны миңа да сөйлә. Hikayeni bana da söyle. Хикаяны маған да айт. Өйемә кил, шәй эчәрбез. Üyüme gel, çay içerik. Үйіме кел, шәй ішеміз. Кунак булырсың. Konak olursun. Қонақ боласың. Юк, бик әйтәр шулай теге. Кайыр вакытны аларны ишеткәндә, сөйләгәндә берәнди аңлап та булмый. Ләкин менә мондый теге җиңел сүзләрне әйтсәң, бу бит бик тагышыш теге 100% әмма теге кайбер сөйләмлекләр, теге хәрефләр аерылыша манда теге дикцияны әйтәсен аерылыша гына шул гына. Аха. Бәлки әкренрәк сөйләшсәң, аңлыйсыңдыр. Хош килдегез. Hoş geldiniz. Қош келдіңіз. Хош килдегез. Сау бул. Sağ ol. Сау бол. Сау бул. Bizde de sağ bol da var. Sağ bol. Яхшы, әйдәгез хәзер бер диалог. Мин сезгә сораулар бирәм. Сез икегез бер төрле җавап бирәсез, ярыймы? Yaxşı. Ama türlü tillerde. Төрле телләрдә. Сезнең кырым татарча, ул казакча. Сәлам. Selam. Сәлем. Бүген Истанбулга китәчәксеңме? Evet, bugün İstanbul'a gideceğim. Я бүгін Истанбулға кетемін. Анда ни бар? Истанбулда. Anda güzel binalar var. Онда әдемі ғимараттар бар. Гыймараттар. Мин дә синең белән китәм. Ketme, mında kal. Кетпе, мында қал. Нигә? Men sana kayıtkandan sonra aytarım. Мен саған қайтқандан соң айтамын. Ну, ярар. Күрешербез. Yaxşı görüşerek. Жарайды, көрсеміз. Егетләргә рәхмәт. Видеода катнашканнар өчен һәм Менә әле ахрым сүзләре белән теге ахрым хәрефләре белән әзрәк аерылыша име теге. Айтып сез үзегез күрә аласыз безнең телләребезнең охшашлыгын. Инде бу очракта безнең анда 90% охшашлык булгандыр. Күп очракта шулай була бит, 80-90% безнең охшашлык. Без менә инде 3 көн буе Истанбулда үзара сөйләшеп йөрдек, казакча, кырым татарча, татарча. Өзіміздің тілдерімізде сөйлей аламыз, сөйлейміз, бір-бірімізді түсінеміз.
ешқандай Ешбір қиыншылық жоқ, яғни. Бір-бірімізді пек яқшы аңлайық. Шуңа күрә Кыйынчылык. төрки телләрдә сөйләшик бер-беребез белән һәм дус булыйк. Рәхмәт каравыгыз өчен. Сау болыңыз. Сау булыгыз. сау болыңыз. Ге кызык булды теге. Юк, чынлап та охшашлык бик күп. Карасыгыз килсә, минем әйтүем сез, descriptionда минем, әле данатлар турында магыз миңа булды. Хушыгыз.